Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында премьера матурлык спектаклен тәкъдим иттеләр. Ул Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васыят әсәренә нигезләнеп язылган. Инсценировка авторы Булат Минкин. Спектакль тамырларның әһәмияте, туганлык көче, югалып бара торган матурлык турында. Толырак киләсе сюжетта. Кариев театры күпчелек татар кешесенә кадерле булган әсәргә Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васыятенә алынган. Агаби язмышы беркемне дә битараф калдырмый. Аның янына, туган туфрагына балалары 2 ел кайтмаган. Дөрес, авырып киткәч, аны шәһәргә алып китәләр, карыйлар, тәрбиялиләр. Тик соңгы гысырына кылак салучы булырмы? Бу спектакльдә Акабинең киявен уйныйм. Сахип исемле инде кияве. Ул бик тә инде карьера өчен омтыла торган кеше. 60 еллар сурәтләнә бит инде безнең бу әсәребездә, яме. Менә бүгенге белән чагыштырганда ул чорда да менә карьера үсеше өчен кеше үзенең рухи кыйммәтләреннән ваз кичкән дип әйтимме, баш тартканмы, менә барыбер теге ул беренче планда булмаган, үсү булган, алга бары булган ниндидер урынны биләр өчен, каядыр югарыга үрмәләр өчен бүгенге көндә дә кызганычка каршы андый нәрсәләр күзәтелә бит инде, яме. Әсәрдә Әмирхан Еникидә аның онык образы бик ачылмый, анда ул юкта дип әйтергә була, һәм дә инде монда инсценировканы язганда миңа монда зур образ тудырдылар дип әйтергә була. Чөнки бу чыннан да монда күбрәк ата белән ана, ата белән балалар проблемасы бик күтәрелә. Әтисе аның татарча сөйләшә, әнисе урысча, һәм дә инде шәһәрдә булгач, шулай килеп чыкты. Геннадий үзе дә чип-чиста русча гына сөйләшә. Ул үзе филологический телләр университетына керә, инглиз телен өйрәнә башлый, татар телен түгел. Һәм дә инде әбисе белән кайткач үзләренә, әбисе белән аралашыр өчен ул әзрәк кенә татарчага өйрәнә башлый. Без бу әсәрне бит инде атадык матурлык дип. Һәм инде безгә әйтүчеләр булды, монда бит матурлык әсәреннән бер нәрсә дә юк дип. Без аны нәрсәгә шулай атарга булдык, чөнки Әмирхан Еникинең аның бөтен әсәрләре дә матурлыкка корылган. Халыкның матурлыгын күрсәтергә, безнең гырыф-гадәтләрнең нинди матур булганнарын, йолаларыбызның нинди матур булганнарын күрсәтергә, авыллар, безнең татар авыллары нинди матур, һәм дә инде менә Ак әбинең күңеле матур, чиста күңелле. Менә шуңа күрә дә без аны матурлык дип атадык шушы әсәрне. Спектакльнең нигезендә әйтелмәгән васыят әсәре булса да күп кенә үзгәрешләр бар. Әйтик, Әмирхан Еникидә Ак әбинең балалары 4 диелгән, 2 еракта. Ә спектакльдә алар 3. Берсе сугышта вафат. Яңа персонажлар да кертелгән, килене Кавия һәм кабер ташлары ясаучы Әгъзам. Сюжет безнең бәйле гаилә белән. Аның гаиләсенә ул кирәкми. Бер кеше генә шул гаиләдән. Ул ерак, ул аны тыңлый. Ул шуңа күрә без персонажны керттек. Бу матурлыкның югалу турында. Аби төрле символлар үзендә йөртә. Һәм бу символларны әкренләп шул югалу бару турында. Без ничектер кертергә тырыштык төрле элементларны, һәм ничектер әз генә юмор да булсын башта. Чөнки, мәсәлән, башта теге трагедияны уйнасак, ул развитиесе булмый. А башта, мәсәлән, без әзрәк гади тормышны күрсәтәбез, юморны әзрәк күрсәтәбез, һәм инде шундый бер барган трагедиялар китә. Биючеләр төркеме аерым игътибарга лаек. Әсәрдәге дала буйлап йөгергән кылганнар искә төшә. Алар хис кичерешләрне дә көчәйтә. Шул ук вакытта тиз арада сәхнә бизәлешен үзгәртеп куючылар да алар. Кызыклы алым кулланылган. Бөрүк тимер балкаларның урыннарын үзгәртеп, авыл йортларында утлары янып торган шәһәр өйләрендә күрсәтәләр. Матурлык спектаклен Санкт-Петербургтан чакырылган режиссер Егор Чернышов куйган. Во-первых, написали с Булатом пьесу, которая совершенно оригинальная, которая, в общем-то, она это не инсценировка, это пьеса по мотивам, это раз. Во-вторых, здесь огромная работа с сценографией, здесь целые балетные труппа ребят в этом во всем работает. Понятно, что и для театра это такой очень серьезный вызов, именно такая работа в плане постановочного какого-то, да, то есть очень хорошо было работать с актерами, они очень открытые, очень энергичные. Спектакльдә уйнар өчен Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Раушан Шәриф та чакырылган. Ул биредә Агабинең улы Суфиянның ролен башкара. Артист сәхнәгә яңадан кайткан дисәк тә була. Соңгы тапкыр спектакльдә моннан 20 ел элек уйнаган булган. Минем образым инде ул сугышны үткән генерал. Ләкин ул менә хәзерге тормыштагы үзгәрешләр белән, ниләр белән килешә алмый. Аның
ішкі дүниясы қаршы келе. Шондай сөзі бар, тегінде де барыста ашық еді, амында де аңламайым де. Насын тағын бір сөзі бар, мен бұл тарақаннар шабышын де аңламайым де. Әлбәттә, менә бу біз юғалтып барған өзеншәлекләребез, безнең менә асылларыбыз, менә ғөреф-гадәтләребез. Мен белән үземнең әбием белән нәкъ мәсьәлә торган заман утыра идем. Ул миңа төрле әкиятләр сөйләде. Агаби ул бөтен тарихи мирасыбызны, милли кодны үзендә йөрткән җыелма образ. Аның үлеме гореф-гадәтләребезне югалтуда ул. Тик автор әйтүенчә, оныкларда. Димәк, халкыбызның киләчәгендә өмет бар. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.